Assalamu alaykum ve rahmetullahi ve berekatuhu hürmetli Müslüman kardeşlerimiz. Yerdem Xayriye Fondu'nun Turmuş Yolu sosyal aksiyası muhtaçlarga yardım etüge yöneldirilgen. Tügelrek etsek, Yerdem Meşitinin sport kompleksi yanında selametlikleri şeklengen kişiler, yalğız pensionerlar, köp bağlı, az kirimli hem yurtsuzlar qaynar rizq bilen təmin etile. Rahmet. Ayak kolları sızılsız mısın? Girgen yılları bulsun. Tırmışlarında rahat gitsinler, rahatın gitsinler. Tataristan Respublikasında diniye nezareti başlangıcı bilen гадәттәгечә гышыр садақасын җыю һәм халыкның мохтаҗ катламнарын азык-төлек белән тәэмин итү кампаниясе старт алды. Шуңа бәйле рәвештә мөфтият 2022 елның 24 сентябрен Татарстанда гышыр көне дип игълан итте. Гышыр көне Татарстанда барлык мөхтәсибәтләрдә үзәкләштерелгән рәвештә 2017 елдан бирле үткәрелә. Һәр елдагыча мөхтәсибәтләрдәге мәчетләр гышыр садақасы итеп җиләк җимеш һәм яшелчәләр кабул итә. Бәрәңге, кәбестә, аш чөгендере, кишер, кабак, суган, алма, слива һәм башкалар. Аннары азык-төлек җыелмаларын аз киремле мохтаҗ кешеләргә тапшыру оештырыла. Ширмешән районының Югары Кәрминкә авылы имамы хатибы Миңне Хәсән хәзрәт Ризванов 10 тонна гышыр садакасы тапшырган. Hürmetli avdaşlarım, din kardeşlerim, bu bana җыелган ризыклар безнең әлхәмдүлилләһ Ульяновск şehirine, medresege kite Allah'ın teresemine azat kalabız biz. Şekirlerimizin de hayırlı bilimler alıp, aşıl algan günleri bilen gamel kılgı yaşayan nasip etsin. Казанда гышырны нәзарәт карамагындагы Зәкәт Хәйрия фонды кабул итә һәм тарата. Фондта 1000нән артык мохтаҗ гаилә исәптә тора. Аларның барысына да гышыр тапшырыла. Әлеге исемлектә булмаган, ләкин гышыр рәвешендәге азык-төлекләтә ярдәмне алырга теләүчеләр керемнәре турында белешмә алып, экранда күрсәтелгән телефон буенча шалтыратып фондка мөрәҗәгать итә ала. Татарстан Республикасы Мөселманнар диния нәзарәте Хозур нәшрият йортының Ибн Фадлан документаль нәфис фильмы 18 Казан Халыкара Мөселман киносы фестиваленең махсус дипломына лаек булды. Шушы көннәрдә Ленин исемендәге Мәдәният сараенда тагын бер кат Ибн Фадлан фильмы күрсәтелде. Фильм Багдад илчелеге составында Идел буе Булгарстанына килгән гарәп дипломаты Әхмәт Ибн Фадланның юл язмаларына нигезләнгән. Илчелекнең килүе Идел буе Булгарстанының 922 елда ислам динен рәсми дин буларак кабул итүе белән бәйле. Бу юлы фильмны карарга, аны төшерүдә һәм әзерләүдә катнашучылар килде. Алар арасында Чуашстаннан Балтаевлар гаиләсе дә бар. Безгә мөрәҗәгать иткәч, бик теләп ярдәм итәргә булдык. Без Алмыш ханның хатынына бизәнү әйберләре ясадык. Болгар чорындагы мәдәният охшаш, аерма юк диярлек. Милли кием ул безнең мәдәни кодыбыз. Менә бүген дә Чуаш халкының милли бизәкле муенсасын киеп килдем. Людмила ханымның кул эшләнмәләрен тагып, Алмыш ханның хәләл җифетен уйнаган Айгөл өчен бу роль беренче тәҗрибә. Кинода төшә торган беренче тәҗрибәм. Бер хәл телевидениедә эшләү, хәбәрләр алып бару, ул бер хәл икән, гел икенче тәҗрибә фильмда төшерүләр. Бик кызыклы, әлбәттә, бик кызыклы, чөнки беренче тапкыр шуның хәтле зур мәйданнарда төшерелә торган, зур кешеләр җыела торган урыннарда төштегәйме. Әлеге фильм белән мөселманнарның илебездә төпләнеп яшәүче халыклар булуын һәм Россиянең кабатланмас күп конфессияле мәдәниятен формалаштыруда мөһим роль уйнавын күрсәтә. Безнеке бер адым башка кеше дә эшләсен, менә шулай итеп адым-адым бөтен яктан эшли башласак, безнең татар киносы тагында ныграк, тагында камилләрәк булып чыгар дип ниятлим мин. Бүгенге шушылар, йортыгызга, гаиләгезгә иминлек, бәрәкәт теләп, сау булашам. Әссәламу алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһү.